11 sınıf оқушылары үшін сынап қарау имтиханнары ел дәвамында бірінші тапқыр болды. Нихаят әтиәниләргә дә имтихан шартларын күрү мөмкинлеге тудырылды. Мөслим лицейында урнашкан имтихан бирү пунктында чыгарылыш сыйныф оқучылары һәм аларның әти-әниләре өчен ачык ишекләр көне үтте. Әти-әниләрдә металл эзләү җайланмасы аша узып, имтихан бирәсе аудиторияга үтте. Видео күзәтү җайланмалары астында оештыручылар сөйләгән мәгълүматларны тыңладылар. ППЕның эшчәнлеге белән таныштырдык аларны. Аудиторияда ничек экзамен бара, ничек алар металлорамка аша үтәләр. Бөтен ППЕда үтәсе процедураны бүген ата-аналар белән дә, укучылар белән дә бер тапкыр йөреп чыктык. Бердәм дәүләт имтиханнары балалар өчен генә түгел, әти-әниләр өчен дә зур сынау. Әти-әниләр балалардан да ныграк борчыла кебек. Май ая җиткәч, барлык әти-әниләр дә балалар өчен дә инде бик дулкынландыргыч чор дип әйтергә инде, чөнки инде май ая җитү белән без инде балаларның имтиханнары дип борчыла башлыйбыз. Үзебезне балалар роленә куеп карадык. Шуннан да инде бик зур имтихан тора каршыда. Бердәм дәүләт имтиханнары елдагыча үтә. Металл эзләү җайланмасы аша укучы паспорт, ручка белән генә аудиторияга уза. Телефоннар һәм башка шик тудырырдай әйберләрне алып керү тыела. Бүтән җирдә камера, күшергә ышаныч юк, телефоннарга, шпаргалкаларга ышаныч юк. Шуңа әзерләнеп, dinlәп язабыз. Үземнең белемемне, куанымны шуннан да монда күрсәтәчәкмен. Егет кызлар тормышының күп санлы сынауларының берсе булган бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып, киләчәктә үз юлларын табып, әти-әниләрнең горурлыгы булсыннар иде. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.